Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хәйрлики хәзер булачак темалар турында. Milli zamança üç türlü. Bu җиңелеш түгел. Моны ничектер гадиләштереп, менә шушылай тотындык та бер кул селкәү белән җиңеп чыга торган мәсьәлә түгел бу. Казанда üç türlü мәктәптә татар теленә нинди урын биреләчәк? Айза Шаймардан. Татарстанда санитар экологик 2 айлык башланды. Менә сез килгәндә бу линия, менә монда анда менә сабан туй шикелле җир булмый монда. Ни өчен кайбер урыннарында ай башыннан кызарырга туры килә. Мәсәлән, Руслан Сынҗина фирәндә. Ярдәм якыная. Мен строительный карап торам, ул бик уңай булачак. Әлмәтнең онкодиспансеры янәшәсендә радиология корпусы төзелә. Беренче пациентларны кайчан кабул итә башлаячаклар? Филүзә Хәмидуллина. Татарстанда пальма агачлары үстерә башлаячаклар. Пальмы, в основном светолюбивые растения, то есть для них нужно светлое помещение. Казанга кайтарылган беренче үсентеләрне Фәйрүзә Мәҗитова барып күрде. Рөстәм Миннеханов бу ялларда Бахрейнда булып кайтты. Татарстан президентын халыкара инвестиция паркы эше белән таныштырдылар. Ул башлыча экспортка эшли торган компанияләрне кызыксындыра. Республика президенты шулай ук Шейх Хамад ибн Ибрахим аль-Халифа белән очрашты. Ике якта үзара файдалы хезмәттәшлек мөмкинлекләрен карады. Әйнде бүген Рөстәм Миннеханов Казанда иде. Полилингваль мәктәп төзү проекты буенча киңәшмә уздырды. Татар теленең ни дәрәҗәдә укытылачагыннан алып, яңа объектларның кайда салыначагына кадәр. Соңыннан проектның авторы Минтимер Шәймиев журналистларның соравына җавап бирде. Тулырак Айза Шаймарданов. Казанның 165-нче мәктәбе нәкъ шуның базасында 3 төрле мәктәп булдырылачак. Инде хәзерге вакытта менә шушы майданда төзү эшләре бара. Инде 2020 елның 1 сентябрендә беренче укучыларны кабул итәчәкләр. Хәзерге вакытта мәктәпнең концепциясын булдыру, укытучылар алу турында сөйләшү дәвам итә. Бу бүген хөкүмәт йортында Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендәге утырышта да төп тема иде. Мы считаем, что с детского сада мы должны прививать детям возможность изучения максимальное количество языков. Я считаю, что где-то у нас английский, где-то у нас и китайский нужен, и испанский, но в любом случае английский, китайский сегодня для республики на будущее это будет очень важно. Полингваль мәктәп системасы уникаль булачак. Үзенең балалар бакчасы һәм мәктәбен булдыруны күзаллый. Журналистларда сораулар күп. 3 төрле мәктәп проекты турында аның авторы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев үзе сөйләде. Иңелек ярым шаяру белән кайсы телдә сөйләшәбез дип сорый. Кайсы телдә сөйләшәбез? Татарчада, русчада, английский. Минтимер Шәймиев сүзләренчә, дөньяның иң алдынгы тәҗрибәсенә таянырга кирәк. Менә чит илләрне карыйбыз, хәзер ничә китереп алар күп телләрне тиз беләләр. Бала үзе шушы педагогик ысулларны әгәр дөрес итеп куллансак, шулай куллана дөнья. Бала үзенең берничә тел белгәне сизми дә кала. Әмма татар теленә әлеге 3 төрле мәктәптә нинди урын биреләчәк соң? Бу сорауга 165-нче мәктәп директоры җавап бирде. Беренчедән татар теле башлангыч мәктәптә ул укыту теле. Основной мәктәптә 9-нчы класска кадәр татар телендә бездә була тарих дәресләре, җәмгыять белеме, табигать белеме. Гомумән алганда шушы общественно-политический, сәяси, иҗтимагый лексиканы булдырыр өчен татар теле матур, функциональ рәвештә эшләсен дип нәшр дәресләрен без татар телендә укытачакбыз дип уйлыйм. Барлыгы 5 шәһәрдә 6 комплекс төзеләчәк. Казаннан да Чаллы, Түбәнкама, Әлмәт, Алабуга шәһәрләрендә нәкъ төрле милләт вәкилләре күпләп яшәгән урыннарда. Казанда икенче комплекс урыны бүген билгеле булды. Ул 21-нче гасыр микрорайонында төзеләчәк. Урыны әйтеп бетерексез матур. Тагын бер кат әйтәм, без шуңа күрә дә инде сез әйтеп киттегез. Нине загородный кампусны ясыйбыз 165-160 мәктәп белән бер иттереп 21 гасырның лин комплексын. 3 төрле мәктәп проекты бюджет акчасына тормышка ашырыла. Теләгән кеше яңарыш фонды аша да хәйрия кертә ала. Укытучыларны исә Казан федераль университеты әзерләячәк. Уку йорты ректоры заманча кадрлар әзерләргә ышандырды. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы.
Су чистарту құрылмаларында нефть химия, энергетик өлкәсендә яңа технологиялар кулланырга кирәк, ләкин шул ук вакытта булган тәҗрибәдән дә баш тартмаска. Бүген хөкүмәт йортында Татнефтехиминвест холдингның директорлар советы утырышында әлеге мөһим бурычларга тукталдылар. 2019 ел дөньяда Менделеев таблицасы елы дип игълан ителгән. Аны ничек билгеләү үтәчәкләре турында Нияз Рахман материалы. Решение, которое мы применяем, однозначно рассматриваем в части экономики. Без экономики сейчас никуда. Александр Базуев Мәскәүдән Татарстанга акыллы датчиклар сатмакчы, аларны чистарту корылмаларында кулланып булады. Бу җайланмалар аккан суны гына исәпләп калмый, турбаның кайсы урыннан ярылуын да алдан кисәтә. Более 10 утечек по каждому кусту. Без су үткәрүчләрнең әллә ничә җирендә шикле урыннар табабыз. Алар турба тишелеп су бергәнче үк бу аварияны туктатырга ярдәм итә. Хилафлыкларны ачыклау өчен берничә секунд кирәк. Әлеге компания Татарстанда үз вәкиллеген ачарга уйлар. Рөстәм Миңнеханов зур сәнәгать тармагында яңа система файдалы булыр иде ди. Контроль очистных. Я думаю, что особенно на очистных у нас полный бардак. Никто не знает, сколько, какие там системы сливают. Это же экология. Но посмотреть надо. Дагын берничә оешма үз хезмәтләрен тәкъдим итте. Җайланма, фильтр һәм барысы да заманча. Системе управления инновационной деятельностью. Инновация бит ул төрле өлкәләргә кагыла. Монда эш планы булдыру, яңа фикерләр эзләү, коммерциягә кору кирәк. Посмотреть надо, где чего, еще где мы можем использовать опыт инноваций. Укырга һәм кулга китап алырга бер кайчанда соң түгел ди президент ул Казан федераль университеты доценты Аркадий Курамшинның элементлар профессор Менделеевның төше дигән китабы белән таныша. 2019 ел гомумән дөньяда Менделеев таблицасы елы дип игълан ителгән. Бу ачышка 150 ел була. В настоящий момент это является самым полным текстовым. Бу Менделеев таблицасы турындагы китап, анда һәр 118 элемент турында 3-4 битлек язма урын алган. Поднять престиж химии вот среди наших образовательных учреждений. Нам надо как-то на международный уровень это все-таки. Күзен Казанда нефть газ химия форумы узачак, аны югары дәрәҗәдә уздырасы диде президент. Көзге форум яңа биотехнологиялар белән дә шаккатырырга тиеш. Нияз Рахман, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Чүпчардан арындыралар, агач утырталар, юалар һәм әлбәттә агарталар. Бүгеннән Татарстанда өмәләр башланалар 2 ай дәвам итәчәк. Шулай да эшнең күп өлеше җиңү бәйрәменә кадәр тәмамланырга тиеш. Экологлар да көчәйтелгән режимга күчә. Әлегә кайсы урамнарда чүптән дә күбрәк нәрсә юк соң. Бу хакта тулырак Руслан Хөснетдинов. Контейнерларны алгач, шул вакыттан бирле шундый хәл. Бу Казанның Каравай бистәсендәге Айдаров белән Давыдов урамнары шаты. Шуп контейнерларын күптән башка урынга күчерсәләр дә, халык ияләнгән урынга ташлауын дәвам итә. Бу бит мыскыл дигәндәй. Мин монда торам, мин ташламыйм. Ә кемдер килә минем янында ташлап киткән. Әйтәм, айга бер-ике булам. Все время так. Может и убирай, кто кемдергән. Контейнерларны берничә юл һәлакәте килеп чыкканнан соң 200 метрга күчерәләр. Давыдов урамыннан берничә метр ераклыкта гына менә шушындый 4 чүп контейнер урнаштырылган, ләкин үзегез күргәнегез алар барысы да тулы һәм аптырашта калган халык инде кайбер чүпләрен җиргә ташлый башлаган. Менә сез килгәндә буйлый мине, менә монда анда менә сабантуй шикелле җир булмый монда. Каравайга экологлар еш килә, тәртип бозучыларны фото-видеога төшерәләр. Быел 20 кешегә штраф салганнар. Узган ел табигать сагында торучылар 900 чүплеккә юлга. Без монда килеп рейд ясадык, үзебезнең инспекторлар белән бергә совместно. И һәрбер нарушительгә монда нарушительләрне кулларыннан тотып, мусор аткан вакытта фотога төшереп, без аларга административ материал төзедек. Шушындый чүплекләрне җыештырырга өмә вакытында Казанда гына көрәк тырма алып урамнарга берничә 100 мең кеше чыгар дип көтелә. Мы убираемся в Казанской Швейцарии, мы убираемся за Казан-ареной. Казан Швейцариясен, Казан-арена тирәләрен чистартырга кирәк. Елдагыча башкаланы тәртипкә китерү һәм төзекләндерү мөһим. Әлмәтне май башында ук тәртипкә китерергә җыйналар. Районда узган ел 215 законсыз чүплеккә юлгалар. 884 машина көнкүреш калдыклары чыгарыла. Быел да өмәдә катнашучы иң актив районнарга бүләкләр каралган. Халык өчен, школлар өчен, садиклар өчен конкурс объявляет муниципальный район. Арасында тоже без аларга детский игровой площадкалар вручает турбыз. Түбән Камада трак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре урамнарга бүгін үк чыкты. Иң беренчеләрдән булып Тынычлык проспектын шүптән арындыралар. Санитар 2 айлык барышында мәктәп укучылары, студентлар, оешма вәкилләре дә шәһәрне чистарту өчен үз көчләрен кертәчәк. Республикада беренче өмәләр инде бу атнада ук үтәчәк. Башкаланыкы 27 апрельгә куелган. Руслан Хөснетдинов, Рәмзил Гарипов, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Альбина Вәлиева, Рафаил Ракипов, Яңа Гасыр каналы.
Кама орягында инде күптәннән шүп чыгара торган поиск оешмасы белән Гринт төбәк оператор арасындагы низак нидән килеп чыккан? Бу хакта Реальное время интернет басмасында төбәк операторы килү белән безне көньяк полигонга кертмиләр дигән язманы укыгыз. Кокос, хөрмә һәм пальмалар импортны алыштыру программасы нигезендә Татарстанда пальма үстерә башлаячаклар. Үрнәк итеп, виноград алынган аны республиканың төрле районнарында утыртып, бай уңыш алырга өйрәнделәр инде. Хәзер пальмага чират диләр. Чөнки республиканың кондитер өлкәсенә үзебездә ясалган экологик чиста һәм ышанычлы май кирәк. Үсеп китә алырлар микән соң? Мөмкинлекләрне исә Фәрүзә Мәҗитова өйрәнде. Нурлат Татарстанның иң көнчыгышында урнашкан иң җылы район санала. Монда солкынга шыдам наратлар гомер-гомергә үсә, ә тиздән җылы яратучы пальмаларны да үстерә башлаячаклар. Әлегә монда кар, тиздән пальма урманнары калкып чыгар дип көтелә. Бу эшкә чит ил инвесторлары алынырга тели. Проектның бәясе миллионнар белән исәпләнә. Я бы не хотела называть название компаний. Мин компанияләрне әлегә атамыйм, чөнки бизнес яңа, көндәшләр дә күп. Безнең күршеләр дә йоклап ятмый, күзәтә, алып китүләре ихтимал. Это лук, укроп, петрушка, кинза. Әлегә монда суган үсә, киләчәктә хөрмә җыеп алырга уйлыйлар. 4,5 гектар мәйданны биләгән теплицаларда беренче пальмаларны үстереп карамакчылар. Монда ел дәвамында 30 градус җылы, үсентеләр тамырлансын өчен шундый температура кирәк диләр. Тик бер проблема бар, монда тәбәнәк. Любой бизнес есть бизнес, да? Һәр бизнесның үз таләпләре, әгәр проект чынлап та уңышлы була икән, без икенче участокта күпме кирәк шуның кадәр биегрәк итеп төзәячәкбез. Бу чынлап та яңа һәм уңдырышлы юнәлеш. Пальма урманы өчен утыртылачак беренче үсентеләр Казан зоопаркы оранжереясында. Белгечләр аларны тирәнтен өйрәнә. Дым, яктылык, күпме су сибәсен инде беләләр. Алар беренче вакытта теплица белгечләренә дә киңәш биреп торачак. У нас много различных пальм. Бездә тропик һәм субтропик пальмалар үсә. Алар яктылыкны ярата, җылыны үз итә. Туфракның әйбәт булуы кирәк, бүлмәдә дымлылык югары булырга тиеш. Үсеп китә алсыннар өчен һава температурасы уртача 16-20 градустан төшмәскә тиеш. Пальманы үзебездә үстерү беренчедән импортны алыштыра, икенчедән эш урыннары. Алар арасында йөрергә, балалар белән күңелле булыр иде минемчә. Очень даже не против. Мин каршы түгел, аларны Казанда үстерсеннәр иде әле. Басуларга зур агачлар утыртырга җыеналар. Алар 2 елдан тамырланырга тиеш, ә тагын 2 елдан җимеш бирә башлаячак. Майны Казанның май экстракция заводы эшкәртә алачак. Димәк, 4 елдан республика үз ихтыяҗын каплар дип планлаштырыла. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Быел җәй Түбән Камада җәмәгать транспорты саны 10 автобуска кимәячәк. Шәһәрдәге бердән-бер автотранспорт оешмасы шундый карар кабул иткән. Автобусларны дачаларга һәм шәхси заказлар буенча җибәрү отышлырак диләр. Ни сәбәпле шулай? Рания Абдрахманова дәвам итә. Бу Түбән Каманың үзәк базар тукталышы. Пассажирлар автобусны 1 сәгатькә кадәр көтәбез ди. Автобуслар тагын да кимәячәк дигән хәбәр аеруча куркыткан. Ну какое сокращение? Так Булай да 50 минут көтәбез ич. Автобуслар бик начар йөри. Я на работу езжу. Мин эшкә, мәктәпкә автобус белән йөрим. Еш кына сынга калам 5нче маршрут автобусы начар йөри. Автобусларның сирәк йөрүен җитәкчелек тә таный. Автобуслар кимәтү шәһәр маршрутларында жыл сайын безнең бара, уже 14 елдан бирле. Бер сәбәп автобус йөртүчеләр җитмәү. Чагыштыру өчен 2014 елда 160 кеше хезмәт куйган, бүген 80 генә. Быел уже 80 шофер белән, водитель белән бакчаларга йөрүне ачкач, без тагын водитель табырга тиеш. Без аны каян алабыз? Шәһәрдән сыңайтабыз. Бу очракта исә я маршрутны ябырга, я рейсларны киметергә туры килә ди оешма директоры. Бүген һәрбер маршрутта 4 автобус эшли. Җәйгә аларның бер өлешен дачаларга азаталар. Димәк, шәһәрдә тагын да азрак кала. Дачага йөрү атыпыга отышлырак. Гадәттә бакчага пенсия яшендәгеләр бара. Аларга автобусларда йөрү өчен ташлама бар. 15 сум гына түлиләр. Шәһәрдә 22 сум. Бакчага бару юлы өчен түләү белән факттагы бәянең аермасы җирле бюджет тарафыннан субсидияләнә. Ә шәһәр юллары өчен мондый ярдәм юк. Ягулык һәм техниканың запас өлешләре өчен бәяләр даими рәвештә арта, тариф юк ди транспорт оешмасы җитәкчесе. Соңгы тапкыр Түбән Камада җәмәгать транспортында йөрү өчен бәяләр 2016 елда күтәрелгән булган. Хәзерге вакытта ул автобуста 22 сумны тәшкил итә. Килеп чыккан хәлдән чыгу юлын шәһәр хакимияте дә эзли.
Ситуации по перевозчику Бу хәл турында беләбез. Әлеге автотранспорт предприятиясе автобусларны туктатачагы турында рәсми рәвештә хәбәр итмәде. Районның башкарма комитеты әлбәттә бу хәлне булдырмас өчен барысында эшләячәк. Безнең тәкъдимнәр хәзерге вакытта республика хөкүмәтендә карала. Түбән Камада транспортка бәя артырга мөмкинме? Ачыклык кертүне сорап Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитетына да мөрәҗәгать иттек. Җавап көтәбез. Түбән Камадан Рания Абдрахманова, Вадим Струминский, Рафаэль Рәкыпов, Яңа Гасыр каналы. Әлмәт халкы безгә бүгін рәхмәт әйтеп шалтыратты. Шәһәр үзәгендәге шишмәне кабат су алырлык итеп төзекләндергәннәр исегезгә төшерәбез. Чыганакка 3 ел элек ремонт ясаган булалар. Тик агып чыккан су кире шишмәгә керә торган була. Трубасы дөрес салынмаган ди халык. Март уртасында безнең иҗат төркеме бу проблемага игътибар иткән иде. Шуннан соң шишмәне килеп ясап киттеләр дип сөенә әлмәтлеләр. Без Әлмәттән ерак китмибез. Сүзебез шәһәрдәге онкодиспансерның яңа радиология корпусы төзелеше турында. Хәзер елына 30 мең кешегә нур терапиясын узу өчен Казанга йөрергә туры килмәячәк. Күзләрендә дәваланып була. Дөнья таләпләренә туры китереп төзелгән үзәк кайчан ачылачак? Бу хакта Фируза Хәмидуллина. Николай Федорович, ничек хәлегез? Аллаһка шөкер, яхшы. Николай Григорьев Әлмәт онкодиспансерында 2014 елдан исәптә тора. 3 ел элек нур терапиясын Казанда үтә. Леногорскидан Башкалага 300 чакрымлык юл ардыра ди. Әлмәтнең яңа үзәге янда гына төзелә. Һәм строительный карап торам, ул бик уңай булачак. Якын була, иң беренчедән, безнең өчен якын. Яңа үзәк дөньякүләм таләпләргә туры киләчәк. Заманча җиһазларны сатып алырга нефтьчеләр ярдәм иткән. Современное оборудование радиологического корпуса нам... Заманча җиһазлар терапияны дөрес итеп уздырырга ярдәм итәчәк. Нур яман шешкә генә йогынты ясаячак. Төзелеш белән бергә белгечләрне әзерләүдә бара. Казан медицина университеты студенты Рәсимә Мифтахова радиолог белгечлегенә онкодиспансер хисабына укыячак. Главный врач. Онкодиспансерның баш табибы студентларга белем алу мөмкинлеге турында сөйләде. Мин бу белгечлекнең киләчәге бар дип уйлыйм. Хәзер Калуга өлкәсенә барачакмын. На сегодняшний день радиология һәм радиотерапия белгечлеге буенча 2 табиб укып кайтты. Инде тагын бер табиб радиотерапия буенча белем ала. Үзәк 2 смена эшләп республиканың көньяк-көнчыгыш районнарыннан килгән авыруларны кабул итәчәк. Яңа радиология үзәгендә елына 30 меңгә якын нур терапиясе уздырып булачак. Бу 1 меңнән артык пациент өйләреннән ерак түгел генә тиешле медицина ярдәме ала алачак дигән сүз. Үзәк быелның көзендә төзелеп бетеп, беренче авыруларны инде кабул итәр дип көтәләр. Әлмәттән Фируза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрдар программасын карыйсыз салдагы минутларда. Бахапа фестиваленең яшь башкаручылар конкурсына нәтиҗә. Татарстанның иң мәртәбәле конкурсында кемнәр җиңде? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Акбарс командасы Тимур Аякны таксига алыштырды. Сәлемсез, без киттек. Хакчылар идарә иткән таксида Илдар Сафилин да йөреп кайтты. Төбәкләрдә илкүләм проектларына ничек тормышка ашырга бүген бу турыда Мәскәүдә узган стратегик үсеш буенча совет утырышында сүз барды. Дмитрий Медведев резиденциясендә фикер алыштылар. Анда Рөстәм Миннеханов та катнашты. Россиядә 6 миллион эшмәкәр 19 миллион кешене эш урыны белән тәэмин итә. Бу саннарны арттырыр өчен бюджеттан ярты триллион сум акча сарыф ителәчәк. Хәзерге вакытта Татарстан үз мәшгульләргә салым кертү буенча пилот проектта катнаша. 2020 елдан бу тәҗрибәне Россиянең барлык төбәкләрендә дә кулланырга уйлыйлар. Илкүләм проект багышланган Бөтен Россия форумы исә 6 апрельдә узачак. Фәрит Мөхәммәтшин эшлекле сәфәр белән Страсбург шәһәренә китте. Ул Европа Советының җирле һәм төбәк хакимиятләре конгрессы сессиясендә катнаша. Бирдә демократияның төбәк һәм муниципаль өлкәләрдәге хәле, дәүләт органнарының мәгълүмат бирүдә никадәр ачык булуы һәм гражданнарны карарлар кабул итү эшләренә җәлеп итү мәсьәләләре каралачак. Җырлары кабат Мәскәү сәхнәсен яулый. Башкалада Әлфия Абзалова истәлегенә зур концерт узды. Аның репертуарындагы җырларны заманча төсмерләр белән күренекле татар башкаручылары яңгырата. Әлфия Абзалова Мәскәүгә гастрольләр белән еш килә торган булган. Бу юлы тамашачылар Әлфия Абзалова исемендәге беренче халыкара фестивальнең гала концертына җыелды. Арада яшь башкаручылар Әлфия Абзалова исемендәге конкурс лауреатлары да, танылган җырчылар да бар. Әлеге концертлар илебез башкаласында елына 2 тапкыр үтәчәк. Рәшид Вахапов фестиваленә 15 ел һәм ул эстрадада йолдызлары кабызуын дәвам итә. Бүген Казанның Халыклар дуслыгы йортында яшь башкаручылар конкурсының быелгы җиңүчеләрен ачыкладылар. Татарстан һәм Россия төбәкләреннән 157 гариза Ринат Ибраһимов рәислегендәге мәртәбәле жюри һәм бары тик профессиональ тавыш. Моң дөньясыннан киләсе репортаж. Нәргизә ариясе 6-нчы либреттосыннан үзек. Бар
тик куелган тавыш һәм профессиональ белем Вахапов фестиваленә эләгү өчен билет шул. Укучылардан бигрәк остазлары толкынлана. Җиңү өчен моң да кирәк әлбәттә, әмма артыгы белән түгел ди жюри әгъзасы. Мелизмалар кыстыру, ул мен аны зауыклылык билгесе дип әйтмәс идем. Шуңа күрә монда композитор әсәрләре ул түгел җырланырга тиеш. Кемгәдер якыннарын искә алу булыша, Аида Ибракова мәсәлән җырын әти-әнисенә багышлады. Мен сине шундый сагынып җырлаганда, аларны представлять итеп, чөнки алар бит инде ерак. Мин аларны нык сагынам, нык яратам. Сәхнә артында да актив тормыш кайный, кемдер костюмнарын рәтли, кемдер җыр сүзләрен кабатлый, ә кемдер инде баянда. Многофункциональный группа, фольклор даярлай, башкорт халык йырлары репертуарыбызда бар, зарубеж телләрендә йырлай бит, Аллага шөкер. Илебез талантларга бай ди жюри рәисе Ринат Ибрахимов. Сезнең дәрәҗәдә танылу өчен ни кирәк соң дигән сорауга җавабы шундый. Ә кирәкме нидер пиар, иш кебек нәрсәндә бүген? Был вакыт, мы уходим вакыт не обязательно. Укырга набраться знаний нужно необходимо. Аналинде пиар кирәк булыр бер 3-4-5 елдан. Әлбәттә, тагын бер юлы бар, ул мәсәлән Рифат Фаттаховтан продюсерлык килешү тәкъдим ителү. Андый фикерләр дә бар, әмма ләкин алар әлбәттә күп була алмый. Менә күпме була ала? Ниндидер шундый саны бармы аның сыйдырышы шундый белән? Бер елга мәсәлән ничә артист ала аласыз, юкмы? Бер максимум 2. 4 номинациядә 3 җиңүчене сайлаячаклар, чөнки йолдызлар иң лаеклылардан гына кабына. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Казан халыкара мусульман киносы фестивален уздырырга җыена. Быел ул гадәттәгечә сентябрьдә түгел, апрель ахырында оештырылачак. Казан саммит халыкара икътисади саммитка туры китерү өчен вакытын күчергәннәре бу хакта бүген фестивальнең башкарма директоры Миләүшә Айтуганова хәбәр итте. Быел конкурс 15-нче тапкыр оештырыла. Фестиваль 24-ннән алып 30 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Көньяк Корея, Тунис һәм Сербия киносы көннәрдә булыр дип көтелә. Фестивальдә исә 55 кинокартина катнаша. 1 апрель көлке көне һәм бүген ялганчылар үз кармакларына эләктерергә тырыша. Шаяру көнен Рөстәм Миннеханов үзе башлады. Кайсы министрлык белән Чәк-Чәк Норрис идарә итәчәк һәм башка ялганнар безнең күзәтүдә. Татарстанда яңа спорт министры бүген аны үзенең Instagram битендә Рөстәм Миннеханов таныштырды. Чәк-Чәк Норрис белән иртән хәтта президент фотога төшә. Көлке көнен президент тагын бер фото белән дәвам итә. Акка буялган арка турында ул 1 апрель көне Татарстанда башка шаяруларда күп булды. Күкмара районы прокуроры Ришат Шакиров 1 апрель хакында алдан ук кисәтә. Бүген исә Твиттерында тагын бер язма барлыкка килә. Шаярып суд утырышына әзерләнә ул. Гадәт буенча төрле социаль челтәрләрдә Ленин һәйкәлен алу, Бауман урамыннан алып Санкт-Петербург урамына кадәр су каналы булдыру, WhatsApp белән кулланган өчен абонент түләүләр алу кебек шаяруларында очратырга мөмкин иде. Нияз Рахман, Яңа гасыр каналы. Отаклы хоккейчы Донис Зарипов үзе килеп ала һәм кирәк җиргә илтеп тә куя. Машинада барганда аның белән фотога төшәргә генә түгел, көндәлек тормыш турында сөйләшергә дә мөмкин. Бу 1 апрель алдавы түгел. Бүген Акбарс командасы уенчылары бер көнгә таксист булып куйды. Шулай итеп, хәйрия чарасына кушылдылар. Илдар Сафиуллинның кайсы хоккейчы машинасында утыруын хәзер үзебез карыйбыз. Акбарс командасы хоккейчыларының таксида йөрү ул 1 апрель шаярыгына түгел. Әлеге автомобильдә мәсәлән Донис Зарипов үзе утырган. Исәмсез, менә Шамил Усманов урамы 9-нчы йортка илтеп куйык зинһар өчен. Исәмсез, без киттек. Таксида йөрү өчен юлда йөрү таныклыгына җитмәй, медицин тикшерү һәм инструктаж үтәргә кирәк. Монда нечкәлекләр күп, хоккейчыларның да сораулары бар. Всегда фиксируется, конечно, точка, да? Һөҗүмче Радел Фазлыев ныклап әзерләнгән, яңа вазифага керешкәнче махсус баш киемдә сатып алган хәтта. Бүгенге сәфәр һәркемгә ләззәт китерергә тиеш. Таксига утыру зур ярышка чыккан сыман, дулкынландыра ди. Приятное волнение. Шатлыклы дулкынлану бар күңелдә тизрәк чыгасы килә. Җанатарлар белән очрашасы җәмгыятькә ниндидер файда китерү үзе зур куаныч. Сәмс, присаживайтесь. Нияз каядыр барасы булмаса да, хоккейчылар белән бәйле бу чара турында ишеткәч такси чакырта. Хоккейчылар белән оралашып, төшке аш вакытында Казан урамын әйләнеп кайту үзе генә ни тора ди. Акбарсның уенчыларына бик күрәсе килә иде. И как раз менә Радель Фазлиев белән барабыз инде. Ике татар егет. Үзебезнең уенчы. Үзебезнең шәһәрдән. Хоккейчылар шул рәвешле көне буе шәһәр буйлап таксида йөрде. Кайберәүләр хәтта бу хәлгә ышанып та җитмәй. Ни дисәң дә календарьда 1 апрель бит. Нервы ушли потом на второй план. Дулкынлану икенче планга күчте. Кәеф күтәренке. Бүген бик яхшы көн булды дип уйлыйм. Без кешеләргә ярдәм итәбез.
Әлеге чара кызык өчен генә түгел, аның изге нияте дә бар. Җыелган керемнәр Анжела Вавила исемендәге хәйрия фондына күчереләчәк. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Студиябездә спорт яңалыклары белән Илдар Сафиуллин. Илдар, хәерле кич, нинди яңалыклар бар? Хәерле кич, Фәнис, инде урамда яз тулысынча үз көченә керсә дә, кышкы ярышлар төгәлләнмәй, Татарстан чаңгычысы Россия чемпионатында призер урынга күтәрелде. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Квартиры от 1 миллиона 700 тысяч рублей. Сувар Холдинг. Созидая во благо. Официальный дилер Татсун Марка объявляет недели роскошных предложений. До 15 апреля весенние скидки. Лови момент. Подробности по телефону 4 пятерки 3 семерки. В Белке ликвидация всех шуб. Только одну неделю. Скидки до 50% на все меха. Белка. Татарстан 7. Сәлем, достым. Сен зур сынау алдында. Кая барырга, кем булырга, син каләм шарларга яратасың. 18 яшымда мин дә шундай идем. Һәм телевидениене сайладым. Минем һөнәр, ул бер юлы 1000 һөнәр. Мин һәр вакыт вакыйгалар үзәгендә. Көн сайын кызыклы шәхесләр белән очрашу. Мин телевидение белән яшим. Эш минем өчен ул әле хоббида. Безне дә уздырырга телисеңме? ТНВ грантын һәм безнең гаиләгә кушыл. Әйдә, ТНВ-га. Татарстан спортчысы Карина Меңнекаева дзюдо буенча Европа кубогы ярышында көмеш медаль белән бүләкләнде. Финалда ул Әрмәнстан кызына гына оттырды. Безнең чаңгычы кызыбыз да Россия күләмендәге ярышта призлы урында. Татарстан данын яклаучы чаңгычы Анна Нечаевская Россия чемпионатында медаль яулады. Республика вәкиле әлеге уңышка Архангельск өлкәсендә узучы ярышта иреште. Татарстан вәкиле 15 км дистанциядагы скиатлон ярышында финишка 3-нче килеп җитте. Анна Нечаевскаяны Анна Седо белән Алиса Жамбалова гына узып китте. Динамо Казан волейболчы кызлары Россия чемпионатының ширек финалын уңышлыгына башлап җибәрде. Безнекеләр белән көз нашыга Краснодар командасы килгән иде. Ике одаш арасындагы көрәш бик кискен һәм мавыктыргыч үтте. Паркет хуҗалары көчлерәк булып чыган, нәтиҗә 3-0 безнекеләр файдасына. 6 апрель көнне Краснодарда җавап уены үтәчәк. Шахмат уйнарга яратучы яшьләр бу көннәрдә Россия кубогы өчен ярышты. Ил күләмендәге ярышлар Казанда даими рәвештә узып торса да, мондый спорт чарасы беренче тапкыр үтә. Диана Ганиева Алабугадан килгән. Фәнүзә ханым һәр чак оныгы янәшәсендә уңышлар өчен шатланып кына торам ди. Җырлый да, пианино да уйный. Вот бөтен җирдә все-таки старается. Казанның Рашид Нәҗметдинов исемендәге шахмат мәктәбенә Россиянең 20 төбәгеннән 345 спортчы җыелган. Беренче тапкыр узучы ярышның аерым әһәмияте бар. Известно международного гроссмейстера. Россия кубогы этабы Валерий Яндемировның якты истәлегенә багышланган. Ул безнең шахмат мәктәбендә эшләде. Танылган гроссмейстер иде. Ил күләмендәге ярыш бер атнадан артык дәвам итте. Әлеге чара балалар арасындагы Россия кубогының бер этабы да булып тора. Һәр яшь аермасында 3 призлы урынны яулаучылар кубок медальләрдән тыш ил кубогының финалына юлламага да ия булды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылары. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта явым-төшемнәр көтелә. Температура 5 градус. Республикабызда алмашынучан болытлы һава, урыны белән карлы яңгыр явачак. Төнге сәгатьләрдә температура әлегә минус саклана. Көндез төньяк чыгышта температура шулай 5 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеевскида көн аяз һәм кояшлы булачак. Чәршәмбе көнне көчле җил вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәрсез һәм җылы кояшлы һава торышы көтелә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава. Температура шулай ук 5 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук антициклон хакимлек итә. Халык сынамышларына ышансак, апрель башында һава шартлары нинди булса, октябрьдә да шундый ук һава торышы көттиләр. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Луидор Казан автоузәге газ автомобильләрен сату һәм аларга хезмәт күрсәтү буенча Татарстанның рәсми диләре. Бары тик газ Луидор автоузәгендә өр-яңа автомобиль сатып алганда 318 мең сум акчагызны янга калдыра аласыз. Белешмәләр өчен телефон 8 800 2002 402.
Жилой комплекс «Приволжский» – это уютные квартиры с индивидуальным отоплением в экологически чистом районе Казани. Звоните 561 08 81. Хава трашы шығарылышының иғанашесі жауаплылығы шекленген жәмғаят СМУ 12 компаниясы. Отышлы бәйеге бір ейсе 2 бөлмелі фатир сатып алырға ашығыз. Идел ярында кирпиш йортта ойырым жылыты системалы әзір квартирлар Приволжский трак комплексында. Білешмелер үшін телефон 561 08 81. Башқалабыз Қозанда күн ояз һәм қояшлы болашақ. Температура 5 градусқа қадар, төньяқтан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы түрекіміш бағанасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның шағыштырма шатымлылығы 68%. Күндізгі сағаттарда магнит дауылы күтілі. Сәләмәтлігізін сақлағыз, исенлікті көрішік.